دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. Әби Хурайра хабар итә, бер вакыт Аллаһның илчесе мәчеткә керә. وفيه نسوة من الأنصار. Һәм бу мәчеттә ансарлардан булган хатын-кызлар була. فوعظهن فذكرهن وأمرهن أن يتصدقن ولو من خليهن. Һәм Пәйгамбәрбез бу хатын-кызларга вагаз, үгет, насихат бирә. Һәм инде хәтта аларның бизәнү әйберләреннән булса да аларга садака бирергә әмер итә. Сумма قال, шуннан соң әйтә: ألا هل عست امرأة أن تخبر القوم بما يكون من زوجها إذا خلا بها. Шундый хатын-кызлар бармы икән ди? Аулак вакытта үзе һәм ире арасында ни булганын башка кешеләргә сөйләүче. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе, хатын-кыз башка кешеләргә нәрсә сөйли? Ире белән аулак вакытта калгач нәрсә булганын. Ягъни уят нәрсәләрдән, якынлык мәсьәләсендә булсынмы, аларның гаурат мәсьәләсендә булсынмы. Шуннан соң дәвам итә. ألا هل عسى رجل أن يخبر القوم بما يكون منه إذا خلا بأهله. Әле шундый ир кешеләр бар микән ди? Аулак вакытта үзе һәм хатыны арасында ни булганын башка кешеләргә сөйләүче. فقامت منهن امرأة سفعاء الحدين. Һәм шул вакыт бу хатын-кызлар арасыннан арудан яңаклары агарган бер хатын тора. Һәм әйтә: "Валлаһи иннахум ла яф'алунна ва иннахунна ла яф'алун." Аллаһ белән ант итәм ди. Шундый хатын-кызлар бар, шулай эшләүче. Һәм шулай эшләүче ир кешеләр бар. Тан яңадан кабатлай әйтәбез, нәрсә эшләүче? Хатыны яинде ире белән аулак вакытта нәрсә булганын башка кешеләргә җиткерүче. Qala fala taf'alu zalik. Шул вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Булай эшләмәгез ди. Афала унаббиукум ма масалу залик." Мин сезгә шушы гамәлгә ошаган бер нәрсә хәбәр итимме ди? Масалу шайтани ата шайтанатан бит-тарикы фавaqa'a биха ван-нас янзурун. Моның мисалы ди шундый. Шайтан, ир кешеләрдән булган шайтан, хатын-кыз булган шайтан янына килеп, алар бер-берсе белән юлда якынлык кылалар. Һәм бу вакытта кешеләр аларга карап торалар. Кешеләр аларны күзәтәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәлне, ягъни хатын-кызның ире турында, ир кешенең хатыны турында ят нәрсәләрдән булган нәрсәләрен кешеләргә хәбәр итүне кешеләр алдында якынлык кылучы шайтаннарга тиңләде. Кешеләр арасында, кешеләр алдында якынлык кылучы шайтаннарга тиңләде. Кызганычка каршы шундый кешеләр бар. Элек тә булган һәм хәзер дә шундый кешеләр бар. Әле бу дини мәсьәлән, шәригать мәсьәләсенә түгел, акыл ягына килсәк тәген, бу акылга сыймаслыкка, ничек инде ир кеше үзенең хатынының гаурәтен, уят җирләрен башка кешегә хәбәр итә. Шулай ук ничек инде хатын-кыз үзенең ире турында нәрсә булганын, аларның арасында ни булганын, якынлык мәсьәләсендә һәм гаурәт мәсьәләсендә ничек инде аны башка хатын-кызларга хәбәр итә. Бу акылга да сыймаслык нәрсә һәм шулай ук шәригатьтә дә бу тыелган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәлдән тыйды һәм мондый гамәлне якынлык кылучы шайтаннарга тиңләде.